осы 11 апрельдә безнең баш калабызда Конгресс холл залында республиканың кала һәм районнарыннан килгән шашка яратусы укусы балаларның ярышы бара. Бұл ярыштар Бөтен Рәсәй чудо шашки ярышының региональ этабы, региональ финал дип әйтәктә була. Бөтен 27 команда һәм иң алдынгы карашлы, иң акыллы балалар йыелганын күреп торасыз. Чемпиондар арасында бар, аларның арасында Рәсәй беренчелектерен еңеп сыккан укучылар. Ә инде команда менән 4 кешенән торган команда кайһы көчлерәк булыр, тагыла 2 турдан билгеле булачак.